Саламатсызбы, хәйрле сәгатьтә мөхтәрәм милләттәшләр, эфирда Башкорттар программаһы. Тапшыруды әзерләүче иҗади төркем исеменнән һеҙҙе Рафиq Әхмәтшин сәламләй. Башта уның темалары тураһында кыскасы. Бына был ансамбльдең күлдәктәре, ошо күбәләк ырыуы хатын-кызларның милли киемдәре. Күбәләк ырыуының асыл биҙәктәре. Бик озак утырырга туры килде, бик күп эзләнергә туры килде. Башҡорт теле ғилеменә нигеҙ һалыусы ғалимдарҙың береһе Ҡасим Закир улы Әхмәров. Рәхмәт, вот бергә балеткән өсөн шуның өсөн безнең балалар беренсе урынына алдылар. Олимпия чемпионы Светлана Ишмуратованың тыуған яғына сәфәр. Мин туған вакытта Пермь шәһәрендә туганым. Пермь шәһәрендә башҡорт дип берсендә язмағандар. Пермь крайы Барда районы Уймуж ауылы башҡорттары. Ата Салават Юлаев белән үзенең гаскәре белән лагерь ясап, кәлләр инде байларның гаскәрен киләсен шунда анда зур сугыш булган. Скайп бәйләнештә Украинаның Харьков ҡалаһы. Камзул, Хакал, Селтер, Сәсмәүр яға Әбйәли районы Байым ауылында бынан 17 ел элек ойыштырылған күбәләк биҙәктәре фольклор ансамблендә катнашыусылар башҡорт милли кейемдәренең үҙенсәлектәрен асыҡлай. Уларҙың береһе лә һөнәре буйынса тегенсе я дизайнер түгел, күңел ҡушыуы буйынса боронғо өләсә һәм ҡартинәйҙәрҙән күргән өлгөләр буйынса кейем бесә. Үҙең теккән кейемдә ауылдаштарың алдында сығыш яһау бигерәк тә күңелле ти ансамбль ағзалары. Оҫта ҡуллы һәм һәләтле ханымдар менән беҙҙең хәбәрселәр ҙә осрашты. Шунда ҡайһы төҫтө һайлаһам яҡшы булыр икән? Шуның астына ҡыҙыл инде, яғаға ҡыҙыл ҡыҙылдан ҡуйырға кәрәк була инде. Концерттар араһындағы буш ваҡыттарҙа бергә йылышып, кәңәшләшеп, төҫтәрҙе һайлай селтәргә мәрйентеҙ ансамбль ағзалары. Быға тиклем эшләмәгәйнем. Беҙҙең апайҙарҙың, үҙем апайҙарым бар бит инде, уларҙыҡы бар ине. Шунан ҡайһы берҙә ней бит һабан туй булып китә, һаумығыҙ ауылдаштары булып китә, унда кейергә кәрәк тип уйлап йөрөнөм. Шунан ошо фольклорға йөрөй баштағас, хәҙер фольклорға йөрөгәнем 7-нсе йыл быйыл. Шунан ҡышҡы төндәр оҙон бит инде, шунда ултырып эштәп алдым. Ихласлап ултырғанда башҡорт ҡатын-ҡыҙының милли кейеменең төбөлөшө яғаны 15 көндә эшләргә була ти оҫталар. Боронғо яғам бар, өләсәйемдән ҡалған. Уны кейеү ауыр инде. Шул тиклем шуға тиҙ генә, еңел генә итеп алып йөрөсөм, менә быныһын үҙем эшләп алдым. Был минең иң тәүге эшләгән эшем. Шунан һуң ейәнсәремә эшләп бирҙем. Беребеҙ бер урында мәрйен күрһәме, менә шуның күк матур нейҙәрҙе күреп, тәңкәләр күрһәләрме, улар беҙгә һәр беребеҙгә әйтәләр ҙә, шунан беҙ барып үҙебеҙгә оҡшағандарын һатып алабыҙ инде. Ҡашмау яғаларға, мәрйендәрҙе боронғо өлгөләргә тура килтереп һайларға, боронғо биҙәктәрҙе һаҡларға тырыша апайҙар. Китап, журналдарҙа ғына ҡалған башҡорт өлгөләрен дә ҡуллана улар. Бер-беребеҙҙән итеп инде, әйҙә шулай бер эш итеп кейен итәйек, эштәп алайыҡ, бөтәбеҙҙең дә яғабыҙ булһын, беҙҙә яға тиҙәр бит инде. Ҡашмауыбыҙ булһын тип, менә хәҙер беҙҙең 12-беҙҙең дә ошолай яғаларыбыҙ, ҡашмауларыбыҙ бар. Күбәләк биҙәктәре фольклор ансамбле эшләй башлауға 7 йыл. Тәүге репетициянан йөрөй башлағандарҙың береһе лә ташламаған был коллективты. Ҡумыҙҙы бер-беҙҙә уйнай ҙа белмәйнек, ҡумыҙ кәрәк тигәс, беҙ Баймаҡтан 10 ҡумыҙ һатып алдыҡ үҙебеҙ. Алғаста нисек уйнарбыҙ икән тип аптырап торғайныҡ, әле өрөндөк тә киттек. Хәҙер ҡумыҙҙа ла уйнайбыҙ. Ансамблгә юҡҡа ғына күбәләк биҙәктәре тигән исем бирелмәгән. Ошо яҡта йәшәгән күбәләк ырыуы башҡорттарының моңо, дәрте, характеры һалынған уға. Ябай ҡатындарҙың бейеүҙәрендә тәбиғилек тә, олпатлык та, йомшаҡлык та, саялык та сағыла. Беҙҙең бейеүбеҙ йәшлегем уйындар тип атала. Был бейеүҙә беҙ бала саҡта, йәш саҡта уйнаған бейеүҙәрҙең элементтары алынған. Мәҫәлән, аҡ тирәк, күк тирәк, йәшерем яулығым, шишмә, ҡапҡа. Мына инде марш бейеүен беҙҙең күбәләк яҡтарында ғына бейҙәр. Быны бер ерҙә лә башҡа бейемәйҙәр. Ансамблдың репертуарында онотола барған халыҡ йолалары ла урын алған.
Дауаханалар бик кирәк булганлыктан, һәр авылда имсе әбидәр булган. Ма шундай юлларның бере биртек дип атала инде. Гаиләлә кемдеңдер биле авырта, шул гаиләнең олы һәм кесе балдары өй бүренсә йөреп биртек корагандар. Һәм һуңынан имсе әбиде сакыргандар. Имсе әби давалаган. Бына был ансамбльдың күлдәктәре ошо күбәләк ырыуы катын-кызларның милли киемдәре. Уларды без тарихи сыганактардан, күренекле рус галиме Руденконың китаптарынан, хезмәтләреннән, инде шулай ук олы буын катын-кызларынан, олы буын кешеләреннән һорашып, ошондай итеп тектердек. Күбәләк ырыуы катын-кызларның киемдәре шулай күп кыршаудан торган. Кәзәкегә тиклем кыршау булган инде. Ни тиклем кыршау күбрәк булһа, ул катын-кызның шул тиклем хәлле яшәгәнлеген күрһәткән. Тәңкәле бишмәттәр, кәзәкеләр кигәндәр. Күбәләк ырыуы катын-кызлары. Һәр сыгышка милли сәхнә костюмы тегелгән. Тегеүсенән дә уңган улар. Ансамбльдең бейеүсеһе Сулпан Заһретдинова һәр кемдең гәүдәһенә, һын кыяфәтенә килештереп күлдәк кәзәкәйҙәр тегә. Күбәләк ырыуының ошо яҡ төбәктең мәҙәниәт ынйылары улар. Бүгін біз кулланган башкорт әдәби тел алфавиты һәм орфографияһы, башта ғәрәп графикаһы, адак латин, һунан кириллица нигеҙендә төҙөлгән һәм камиллашҡан. Башкорт әдәби теленең яҙыу тарихын филология фәндәре докторы Ҡасим Закир улы Әхмәров өйрәнгән. Ғәмәлдә ул тел ғилеменә нигеҙ һалыусы ғалимдарҙың береһе булараҡ та билдәле. Киләһе яҙмабыҙ оло шәхестең тыуған төйәге Борай ауылынан әҙерләнде. 1922 йылда Башҡортостан Мәғариф халыҡ комиссариаты эргәһендәге ғилми мәркәздең эш планына башҡорт әҙәби теленең алфавитын һәм орфографияһын төҙөү мәсьәләһе индерелә. Айырым комиссия ойошторола. Был мәлдә Ҡасим Закир улы Троицкиҙа Рәсүлиә мәҙрәсәһен тамамлап, Башҡортостан мәктәптәрендә туған тел уҡытып йөрөгән була. Әхмәров дигән фамилия, Әхмәр дигән кешенең мулланың исеменнән килеп сыҡҡан инде ул. Минән ул 10-нчы буын булып тора. Аның әткәсе булган Хасан исемле, Хасанның әтесе булган Яҡшығол, Яҡшығолныҡы Борай исемле. Борайның әтесе булган Ергужа. Бына Ергужа булғаш ул самый настоящий башҡорт исеме бит инде. Борай бабайның нәселләребез. Указлы мулла Мөхәммәд Закир хәҙрәттең ғаиләһендә икенсе ул була Ҡасим ағай. Тәүҙә ул Борай мәҙрәсәләренең береһендә белем ала. Ул мәлдә Борайҙың үҙендә генә 4 мәсет, 5 мәҙрәсә эшләгән. Әхмәровтар нәҫелендә күптәр уҡымышлы мулла була. 18-нче ғасырның беренче яртысында йәшәгән Әхмәр мулла Хасанов Борай түбәсенең, Борай җиренең 4-кә бүленгән түбәсенең берсенең хуҗасы булган. Түбә хуҗасы. Олай гына да түгел. Йәлдәк ырыуының старшинасы булган. Аны халыҡ зурлап Әхмәр мулла дип йөрөткән. Уҡый яза белгән өсөн генә, грамоталы булган өсөн генә түгел, аның дини белеме дә булгандыр дип исәпләйбез инде. Бик данлыҡлы нәсел, Борай бабайдан ҡалған данын саҡлап килгән кеше булган ул. Әхмәр ағай, Ҡасим ағай Әхмәр мулладан 6-нчы буын, Борай бабайдан 12-нче буын. 1928 йылдан башлап башҡорттарҙың көнкүрешен, тарихын һәм мәҙәниәтен өйрәнеү ғилми йәмғиәте хеҙмәткәре Ҡасим Закир улы үҙе лә һиҙмәҫтән ошо эшмәкәрлеккә тотона. 1932 йылда уның башланғыс кластар өсөн тәүге туған тел дәреслеге донъя күрә. Бер нисә йыл эсендә ул тиҫтәгә яҡын дәреслек, уҡыу әсбаптары, программалар төҙөй. Әммә уның яҡташтары ла, шулай уҡ Башҡортостандың бик күп райондары башҡорттары Бөйөк Ватан һуғышына тиклем үк татарса уҡытыла башлай. Латинча уҡыдыҡ башта. Латин алфавиты белән. Бу латин алфавиты белән 1936 йылға ҡадар уҡыдыҡ. Татарша 36 йылны яңа алфавит сыҡты инде, ана кириллица диләр бит инде. Шунан аңа күстек, аңара бик тиз генә күчергә туры килде. Безне татарша уҡыттылар урта мәктәптә. Мин Борай урта мәктәбен татарша шул Ҡазаннан килгән учебниклар буйынса уҡыдыҡ инде. Борай ауылының тыуған яҡты өйрәнеү музейында Ҡасим Закир улы Әхмәровтың шәжәрәһе һаҡлана. Борай Ергужинға тоташа ул. Әхмәров фамилияһы 18-нсе быуатта йәшәгән тарихи шәхес Әхмәр мулланан башлана. Азаҡы мәртәбә ҡайтыуында, бу 1967 йылны булған, үлеменә 1 йыл ҡала. Ул районыбыз газетасына
Ул вакытта Ленин байрагы дип аталалар, хәзер Алга дип атала ул газет. Авылыгызның тарихын беләсезме дигән статья язып биргән. Шунда ул әйткән: Борайлыларның тулы шәҗәрәсе, Борайның мөхтәрәм карты Мусин Шакир дигән кешедә саклана иде. 1916 елгы пожарда ул шәҗәрә юкка чыккан. Менә сезнең алдыгызда мин язган шәҗәрә безнең хәтердә калган гына дип, Борайның прадинына башлап, үзенең туры тамыры Әхмәр Мулла Хасановка хәтле барып тоташа торган 10 буыннан торган шәҗәрә безгә әйтеп калдырган. Борай авылы минемчә ул моннан 550 еллар элек башланган булырга тиешле. Аны башлап анда утыручы Борай исемле карт булган. Ул Елдак ыруына карайлар. Мен үземдә Елдак ыруына караймын, үзем башкорт. Бар Борайлар да башкортлар. Касим Әхмәровтың башкорт теленең алфавиты һәм орфографияһы тарихи хезмәте ул үзе вафат булмас борын ук басмага әзерләнгән була. Ул тик 1972 елда гына дөнья күрә. Төрки телле галимдар был хезмәтте югары баһалай. Чөнки унда башкорт теленең генә түгел, кардәш төрки халыкларының язу тарихы ла ентекле тикшерелгән. Бик озак утырырга туры килде, бик күп эзләнергә туры килде. Менә шуларны эшләү өчен бик күп вакытымны сарыф иттем дип бик сөйенеп сөйләйдер. Ана шу соңгы кайтуында үзенең ана шу китабы турында сөйләп әткәгә подарок итеп киткән инде. Касим абай бик эшчән кеше, бик тыныч кына характерлыгы кеше. Мин аны күреп тә беләм. Уфада булган чагында аларда булганым бар. Аның хатыны Фатима исемле, балалар булмады. Бик ихлас күңелле кешеләр. Касим Закир улы Әхмәров башкорт телен яхшы белгән, бар нескәлекләрен аңлаган, үз кадерен, тел тарихын, тимәк халыклар тарихын тәрәндән белгән олы галим. Уның исемен хөрмәт итү, мәңгеләштерү Борай халкының гына түгел, бөтә Башкортстан җәмәгатьчелегенең бурысы. Мәргән милләттәшебез биатлон буенча 2 тапкыр Олимпия чемпионы Светлана Ишмуратова хакында һөйләгәндә күптәр горурлык тойгыһы кисерәләр. Силәбе өлкәһенең Златоуст калаһында туып үскән башкорт хылуы һуңынан инде тотыш дөньяга танылган спортчының формалашуында якындарының өлеше зур. Нисек итеп йондыз тәрбияләргә безнең иҗади төркем ардаклы милләттәшебезнең ата-әсәһе менән очрашты. Билдәле биатлонистканың ата-әсәһе Ирек агаймынан Зинә апайды калала белмәгән кеше юктыр. Якташтары Светлананың еңү казанышларын үзенекеләй итеп кабул итә. Һәр вакыт ярдәм кулы һудырга әзер тора. Безнең замначальник Бахиров бари, ул Осан Светлана беренче урынны алганда, хатыны белән беренче йөгереп килде, мине күтәреп алды, ул здоровый шундай. Баб, мы первое место заняли. Дип, даже карсыклар, 83 яшьлек карсыклар елап, куантылар. Ошында йылы хатирәләр менән итле Ишмуратовтары Светлананың иң сагыу еңүенең береһен, 2006 елда Туринда алган 2 алтын Олимпия медалын. 1952 елдан алып спорт менән шөгыльләнгән кыздың был олы казанышының ниндәй хак менән яулануы тик ата-әсәгә генә билдәле. Мен үзем бит Азакшанга йөрим. Шуннан өйдән сыгып китәр өчен әзрәк баланы йөртә башладым. Менә бер 5 яшында ипкә тагып, нигә бул тотынды пара, мин аны тартам инде. Шуннан 1-2 мәртә эшләй йөрткәс, әзрәк бала өйрәнеп китте. Минем задача самое главное шаңга өйрәтергә, чтобы шаңгыны яратсын. Шуннан школга китте. Школга киткәч, 1 класста соревнование физрук үткәрә инде. Старт биргәс, пока тегеләр яты күккә иткәнсе, бу уже финишировать итте. Монда 21 школада тренерлар карап торган, выбирать итәләр, килеп әйттеләр инде, вот она хорошо бегает, давай аны 21 школада спортивный класс асыла. Шулай итеп, без аны ул вакытта ул школа бик почетлы, алмыйлар ситтан балаларны. Но Светлананы күрсәтделәр. Ирек агай кызын профессионалдар колына тапшыргас та тынысланмай. Заводта 2 сменала эшләһә лә буласак спортчыга вакытын бүлә. Менә үскән балаларга нитәргә, менә школга йөргәндә.
Менә аларның алдында бер нәрсә күренде. У них нет шторы аларның. Темные шторы. Что там күренде? Безнең хоть светлое будущее апарайык. Деньги есть, ты человек. Ишмуратовтар гаиләһенә күп һынаудар үтеп сыгырга туры килә. Светлана бала сактан яшь авырый. Бер вакыт уларның йорты яна. Гаилә бер нәмәһез урамда торып кала. Мин Алладан теләгән идем. Өй яңгас, эй кызым, тамаллакайым, һин белһәң иде мин. Без янды бит инде. 7000 кенә бер ердә спортта 7000 кенә зарабатывать итне дип теләдем. Аллага шөкер, теләгем кабул булды. Ата-әсәнең балаһы өчен кылган дугаһы кабул була диләр халыкта. Спортчылар кебек сабыр, аз һүзле Ирек агай да буның менән килешә. Кызымны да алдан инде мен там урманга кесица ярга. Порослар арасында эре булып үсәләр алар. Янда еланнар. Менә үз гомерендә күрмәгән еланны шулай күрдем. Сөттән дә ак елан бер шул 70 сантиметр озынлыкка нигә и по бокам точкалар голубой менә шундый курык мемеләр итеп әкрен шулай килеп хвороска кирип китте. Ана шунда мен загадалам әйтәм, бу балага бәхет булсын әле. Спорт физик әзерлек, көс, тырышлык, ныгышмалылык менән бер рәттән рух ныклыгы таләп итә. Светлана тормышында хыянат алдауҙарҙы ла кисерә. Шулай да уның юлында яҡшы кешеләр осрап тора. Японияда булганда сирләп китте, воспаление легких, двухсторонний булып китте. Бер комнатага алып койганнар. Тренерлар кирмәйдә. Куркканнар, что может йогышлы сир булыр фәлән түгән дип микән Ильича. Рәхмәт Задонскийга. Ул нинең Мәскәүнең тренеры. Ул как теге елкада шикелле беспродуктылар 3 көндә аның аякка батырганнар. Но выступать итәргә разрешать мәгәннәр. Ата-әсәһе кызларын яхшы спортчы итеп кенә түгел, төрле яктан үсешкән шәхес итеп тә тәрбияләүгә өлгәшкән. Светлана аш-һыуга оста, ул эшләреннән дә куркмай. Милли мөхиттә үскән кызы башкорт тамырын яшермәй. Ул үз чыгышы менән горурлана. Башкорт халыкка йөгергәндә бар балеткәһедер. Рәхмәт, вот бергә балеткән өчен шуның өчен безнең балалар беренче урынны алдылар. Светлана зур спорттан китә. Бүген ул Мәскәүдә яшәй. Ул үстерә, йәмгыять тормышында әүдем катнаша. Ирек агай менән Зина апай Златоуст калаһының спорт тормышына битараф түгел. Бүген улар буласак стадионын урынын карарга килгән. Касандыр кызлары шөгыльләнгән. Бүген уның исемен йөрөткән спорт мәктәбендә лә милләттәшләребез көтеп алынган кунак. Пермь крайы гайна башкорттарының Бардабаш, Елпачиха, яки Удик, Тонтортама, Кайын ауыл исемле бик бурынғы ауылдары бар. Шуны һүден сәлекле, улардан күбе 2 исем менән йөрөтелә. Мәсәлән, Барданы Қажмақты тип атайдар. Ул Гайна волысы старшыны Туктамыш Ишбулатовтың тауганы аулы. Куяды Уса юлында яткан Уймуж ауылын рәсми телдә Фидарки тип йөрөтәләр. Киләһе яҙмала без был күренештең сәбәптәрен асыкларга тырыштык. История она большая история в деревне. Образовалась деревня 350 лет тому назад, даже больше. Основателем был деревни дядя Федор. Где школа? Школа по главной улице. Вот мечеть видишь, минарет? Да. После этого 4-е здание, там школа начальная. Рафиq Абубәкер улы иянен еш кына үзе кышын саңгыла шуып, яйын еләк киеп үткән болындарга алып сыга. Авыл касан барлыкка килгән, ниңә авыл Фидарки дип атала, малайдың һораулары күп. Әңгәмәселәргә без дә шул һорауларны бирдек. Авыл гомумән бик борынгы булган. Ул авылның нигезләнә башлавына беренче булып Куяда авылынан башлап Асага юл булган. Екатерина II патшасы булган чакта сәяхәтчеләр биредә ничектер туктап ял итә башлаганнар. Элекке кешеләр атлар белән сәяхәт иткәч, аларның я арбалары, я збруйлары бузылганнар. Һәм аларны шушы арада ремонтлап алырга бик кирәк булган. Шуның өчен биредә иң беренче булып
күзнес кебек нәрсә төзелә башлаган. Шул күзнестә беренче остачы булып Федор дигән бабай эшли башлаган. Менә шунлыктан русларча бу Федорки дип авылы, Федорки тукалышы дип атала башлаган. Барда районының бөтә авылдары ла бүген катнаш милләтле. Әмма улар үзләренең тарихын һәм башкорттың борынгы кабиләһе гайнәләр икәнен белә. Мин, например, bir семьяда минем әтием башкорт, әнием башкирка, туган энекәем башкорт, ә мин татарин. Вот шулай. Мин туган вакытта Пермь шәһәрендә туганым. Пермь шәһәрендә башкорт дип берсендә язмаганнар, татарин дип язып куйганнар. Туын и сразу авылга кайтканым. Әнекәй бер туган энекәй. Туган авылда башкорт, әни башкорт, әти башкорт. Армияда хезмәт иткәндә тоже личное дело Карейда, замполит батальона. Айтая, Саянов, я, говорит, понимаю, у тебя и фамилия, говорит, русская. Мать, говорит, башкирка, отец, говорит, башкир, брат, говорит, башкир. А как ты, говорит, татарин-то оказался? Мин сұрауға ул вакытта жауап бере белмим. Совет заманында ла Барда районының бер генә мәктәбендә лә башкорт теле һәм әдәбияты укытылманы. Әле лә укытылмай. Бер буын гайна башкортлары үзләренең үзенчәлекле һөйләшен оныта бара. Әмма уларның 25-шәр буынды һайдырган гайна шәҗәрәләре бар. Мин саныйм, Барда районы все же башкорт халкы. Башкорт халкы. Аны юкка гына язмаслар, башкорт дип. По-моему, даже и по переписи населения башкортлар татарларга караганда күбрәк. 1826 елда ук Федоркила 490 йорт итәпләнгән. Мусулман мәктәбендә 101 бала укыган. 20нче буатадагында авылда 350 хуҗалыкта 1200 кеше яшәгән. Үкенескә каршы һуңгы 30 елда халык ханы 2 тапкырга кәмегән. Күп шәхси хуҗалыктар буш тора. Яшьтәр Пермь усакалларына күсә, нефть табу эшенә китә. Был күренештең сәбәпләре нимәлә? Чөнки авылда халыкка эш юк. Үз вакытында әгәр дә 1200 гектар только иртә культуралар чәчсәк, бүгенгесе көнне безнең авылда 1 граммда 1 сотыйда иген игелмәй. То есть все поля бөтен басулар буш. Бары да алар үсеп беткән сорняк белән. Хөкүмәтебез менә шундый юкка чыгып килә торган авыллар турында минем әйтәсе килә кайгыртмай. Аларга хөкүмәткә, видимо, файдалырак читтән сатып алып, кыйммәтрәк хак белән сату, авыл хуҗалыгын, үзебезнең Россиядагы авыл хуҗалыгын, авылларны төзекләндерү турында уйлау максаты аз куелган. Авыл кешеһенең язмышы әлбиттә ердә. Рәсәйдә ергә мөнәсәбәт һәр вакыт үзгәреп тора. Бай инвесторлар килер дә китер, әмма ошо ергә кендек каны тамгандыр, оны ташламас. Яшьтәр дауга 100 менән борылыр дигән өметтә яшәй Федорки уймыш башкортлары. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең менән Skype бәйләнештә Украинаның Харьков калаһынан Әлфирә Исламгалиева. Әлфирә Исламгалиева Харьковта дуслык мәдәни оешмаһының әүдем агзаһы. Бұл оешма агзалары Севастополь, Ялта, Симферополь, Львов, Донецк калаларында Украина башкортлары оештырган сараларда әүдем катнаша. Һаумыгыз, Әлфирә апай? Саумысыз, Башкортстан халкы. Һез кайһы яктан? Әлеге Екатеринбургта туганмын. Аннан семья чаралары буенча әтием белән әнием 2 бала, без апам белән мине алып кайтып киткәннәр Башкортстанның Балтач районы Нөркә авылына. Нөркә Башкортстандың тарихи авылларының бере бит инде. Анда елга бар безнең. Анда шул елганың буасы Лагыр дип атала. Менә үсеп җиткән без аны зүләләрдән, әниләрдән, зүрәтиләрдән, бабайлардан сорашып белдек. Бу безнең тарихның, Башкортстанның тарихы. Анда Салават Юлаев лагерь ясап, анда көткәннәр инде байларның гаскәрен киләсен. Шунда анда зур сугыш булган. Харьковта ниндәй оешма оештырдыгыз? Безнең дуслык дигән
оешмабыз бар. Шушы оешмабызда инде менә быел 20 ел була йөрүемә концертлар да куябыз. Вот концертка менә Сабантуйга баргач, төшердек. Менә безнең Донецкийдагы зур мәчет. Менә безнең коллективыбыз, монда барыбыз да түгел, коллективыбыз шундый. Барыбыз да йөрибез. Башкортстан халкына теләкләрегез? Башкортстан үзгәрде. Теге Башкортстан, минем киткән Башкортстаным юк. Ләкин барыбер кайтканда да аны ул мине каршы ала. Киткәндә дә ул мине озатып кала. Бүтән Башкортстан халкына уңышлар, исәнлек, саулык, семьяларында татулык. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, һау булыгыз. Башкорттар программаһының тираттагы сыгарылышы тамам. Интернетта безне sw.tv/rb.ru сайтында карагыз. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-7392. Теләк тәкъдимдәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска җибәрергә мөмкин. Бунан тыш безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты бар. Уның адресы bashkortar.tv. Бер аҙнанан яңынан осрашканга тиклем, һау булыгыз, дөньяны башкортса карагыз.